Хәерле иртә, хөрмәле дуслар! Йолдызлар яңгыры. Хәзер ясалачак салатыбыз шулай дип атала. Ул һәрберебезнең бакчасында үсә торган яшелчәләрдән ясала. Аның өчен кәбестә, кишер, суган, борыч, яшел тәмләткечләр һәм яшел борчак кирәк була. Һәрберебезнең бакчасында үсә торган бу яшелчәләрне салатка озынчалап турарга кирәк. Без кәбестә һәм татлы борычны махсус угычтан чыгарырга булдык. Салатка яшел борчак өстибез һәм суган турап салабыз. Хәзер кишергә чират җитте. Салатыбызга йолдызлар яңгырын кишердән ясыйбыз. Кишердән кечкенә йолдызчыклар кисеп әзерләп куябыз. Һәм салатка тоз-борыч сибәбез. Көнбагыш мае салабыз. Һәм бар фантазиябезне эшкә җигеп, салатны матур итеп бизибез. Хөрмәтле хуҗабикәләр, теләгебез булганда йолдызлар яңгырын үзебез дә яудыра алабыз. Ашларыгыз тәмле булсын!